Икенче вариант бармысың? Сәлем. Башлыйбыз. 2020 елда Казанлылар полиэтилен пакетлардан башка яши башлаганнар. Бу бүтүнлөй шок хабар шикелле яңгырый, шуңа күрә бераз йомшартачам. Казан халкында табигатькә карата сакчыл мөнәсәбәт формалаша башлаган. Бу турыда Озон аналитиклары хәбәр итә. Нәрсәдән чыгып алар мондый нәтиҗәгә килгәннәр? Төрле платформаларда буламы инде ул. Кешеләр интернетта күп тапкыр кулланып була торган пакетларны ешрак ала башлаганнар. Әле ешрак дип әйтү бик йомшак. Шопер сумкалар, ятмә тукыма сумкаларны сатып алу узган елгы уртача күрсәткечтән 90% арткан. Һәм азык-төлекне саклау өчен күп тапкыр кулланылып була торган сумкаларында кешеләр күбрәк ала башлаганнар. Бу әлбәттә бик яхшы тенденция, әмма бу модага иярү генә булмасын иде. Кайбер кешеләр бу гомуми тенденцияга ияреп күпләп ала башлыйлар, әмма башта булган, үзеңдә булган әйберләрне кулланып аларны менә сезнең игездә пакетлар бар ди. Ул пакетларны чыгарып атарга кирәкми. Менә шулар белән берничә кат кибеткә барырга кирәк. Әгәр дә сезнең кесә ягыз, нинди дип әйтәләр, кесәгездә җилләр уйный икән, мин табигатьне саклыйм дип андый продукцияга соңгы акчагызны чыгарып салырга кирәк түгел. Булган пакетларыгызны акыл белән уйлап кулланып бетерегез башта. Аннары сез күчәрсез табигатьне саклаучылар рәтенә. Серая шейка 2020 акциясы кысаларында Казанда кышлаучы үрдәкләрне санаганнар. Үрдәк санын алуда Казан инде 5нче тапкыр катнаша икән һәм хәзерге вакытта Казанда үрдәкләр саны беренче акция уздырылган вакыт белән чагыштырганда 2 тапкырга арткан. Беренче елны 700 үрдәк кышлаган булса, Казанда хәзер, ягъни 2020 елда 1500 үрдәк. Әмма экспертлар әйтүенчә, бу әле төгәл саннар түгел, санау дәвам итә һәм шушы көннәрдә якын арада белгечләр безгә безнең каршыга төгәл саннарны китереп куячаклар һәм барысы да аңлашылачак. Монда Татарстанда, ягъни Казанда яшәү шартлары үрдәкләр өчен яшәү шартлары яхшырып китте микән, әллә бу аномаль җылыту нәтиҗәсе микән? Монда санау процессы ничегрәк бара икән? Бәлки бер юлы Казанда бер йөзләп белгеч Казанның төрле пычакларында басалар, анда ниндидер нәрсә дип инде? Рупордан түгел инде, нәрсә дип аталар ул? Рация белән бер-берсе белән хәбәргә чыгалар да, башлыйбыз һәм тиз генә саныйлар. Алай дисәң, төгәл саннар инде билгеле булган булыр иде. Бер үрдәкне берничә тапкыр санасалар, бәлки ул үрдәк берничә җирдә яшидер бер юлы, бәлки ул башка күлләргә дә йөрергә ярата торгандыр. Монда бик катлаулы, шулай ук катлаулы халык санын алганда шикелле. Монда һәм әлеге хәбәргә бәйле 2020 елда үрдәк санын гына түгел, халык санын алу булачагында искә төшерәсе килә. Шуңа күрә уйлыйбыз, беләбез кем без һәм дөрес итеп язабыз. Монда Рауль Фәйзуллинның билгеле, бәлки билгеле түгелдер, шигырь юлларын әзгенә үзгәртеп искә төшерергә була. Үрдәкләрне санаганда төгәл килеп чыгучан, халыкларны санаганда хәлләр килеп чыгучан. Хәлләр килеп чыкмасын иде. Үрдәкләр шикелле төгәл булыйк. Төгәл. Анда үрдәкләр белән дә икеле төгәл микән анда? Май бәйрәмнәрендә Россия кинотеатрларында Голливуд фильмнары күрсәтелмәячәк. Элеккеге мәдәният министры Владимир Мединский отставкага китәр алдыннан безгә бик зур бүләк әзерләп куярга уйлаган. Ул кино фондына 2020 елда кинотеатрларда булачак премьераларның чыгу планын әзерләп калдырырга кушкан һәм әлеге планда Россиядә төшерелгән фильмнарга басым ясалырга тиеш дип белдергән. Һәм май бәйрәмнәрендә 2 атна дәвамында чит ил фильмнарын прокаттан алып ату күз алдында тотыла. Һәм монда Мединскийның цитатасын китерәсе килә, моны тәрҗемә итүнең мәгънәсе юктыр дип уйлыйм.
Так что Голливуд пусть даже не заявляется на майские каникулы. Никаких мстителей. Мстить мы будем только фашистам. Это я вам обещаю. Деген Мединский. 2 атна буе Россияда Голливуд фильмнары күрсәтмәгәннән алар бик зур акчалар югалтырлар инде мөгаен. Һәм Голливуд фильмнары урынына май бәйрәмнәрендә Стрельцов, Подольские курсанты һәм 2 мультфильм күрсәтеләчәк. Булар 2 атна буе шул 4 фильмны әйләндереп утырырлар микән инде. Әлеге планны Мединский 20 феврале кадәр әзерләп бетерергә кушкан. Әмма безнең Россия хөкүмәте таркатылды һәм Владимир Мединский урынына хәзер яңа мәдәният министры килде. Ул Ольга Любимова. Владимир Мединский эшләгән чорда дәүләт бюджетына 3 тиенгә дә ярамаган фильмнар чыгарылу бик котушкыч зур масштабларда барса, Ольга Любимова дәүләт бюджетына фильмнар төшергән очракта аларны бик зур фильтр аша үткәрергә тәкъдим итә һәм без бик нык ышанып калабыз, бу сүзләрдә генә калмас дип. Казан зоопаркында гыйнварның артык жылы булуы нәтиҗәсендә аюлар уянган. Фома һәм Маша исемле 2 аю артык жылы булу сәбәпле вакытыннан Казан зоопаркы хезмәткәрләре әйтүенчә, булай иртә уяну аларның сәламәтлегенә зыян китермәячәк, барысы яхшы булачак. Алар мөгаен безнең яңа премьер-министр Михаил Мишуткинны котларга дип уянганнардыр. Мишуткин. Россиялеләр 21 гасырның нинди хәвеф-хәтерләреннән аеруча нык куркалар. Ливада оештырган сораштыру нәтиҗәләренә ышансак, 48% кеше әйләнә-тирәнең пычрануыннан курка икән. Һәм менә шушында аңлашыла да инде ни өчен татарстанлылар полиэтилен пакетлардан баш тарта башлаганнар һәм Озонда күп тапкыр кулланып була торган пакетлар ала башлаганнар. 42% кеше терроризмнан, 37% кеше сугышлардан, глобаль җылытудан 34% кеше һәм глобаль экономик кризистан 25% кеше курка икән. Ә сез нәрсәдән куркасыз? Бүген Казанда -4, буран, юк инде яңгыр, кояш, ширән. Все, кит булды бу. Бүген мин моннан да артыграк бирә алмаячакмын.